Яңа 2015 елда Татарстан мөселманнарының горурлыгы саналган Кыл Шәриф мәчете бер яктан изге, шул ук вакытта заманча яңа проектны тормышка ашырды. Хәзер биредә тәүлек буена онлайн рәвештә Коръән укыла. Бу максатларга бүленеп бирелгән махсус урында веб-камера урнаштырылган. Республика Диния нәзарәте билгеләгән имамнар исә сәгать сайын алмашынып Коръән укуны өзлексез итә. Мәчетнең имам-хатибы Илфар хәзрәт Хәсәнов сүзләренчә, бу гамәлнең нияте мондый. Шушы укуның максаты нидан гыйбарәт? Беренчедән, бабаларыбызның рухларына аталынып укыла. Икенчедән, шушы җумһуриятебездә яшәүче халыклар тынычлыкта, иминлектә булсыннар дип шушы ният белән һәм инде шушы ватаныбызга Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен, табигать гарасатларыннан сакласын дип шушы нияттә Коръән хатым кылыныла. Мәчеттә тәүлек буе Коръән яңгырырга тиеш дигәндә, кайберәүләр аудиодискына куеп булыр иде диергә мөмкин. Әмма изге китапның тере кеше тарафыннан укылуы 1000 өлеш артык ди Илфар хәзрәт. Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам әйтте: "Иқрa'ул Qur'ан фа иннаху я'ти яумал қиямати шафи'ан ли асхабихи." Qur'анны укыгыз, чөнки кыямәттә Qur'ан үзенең укучысы өчен шафагатьче була дип әйтә. Әлбәттә, теге тере кеше матур итеп укып утырса, хатым кылса, ул нур өстенә нур гына була иншалла. Һәм шунысын да әйтеп китергә кирәк: Аллаһ Тәгаләнең исме зикр ителгән урын белән Аллаһның исме зикр ителмәгән урынның мисалы тере белән мәйет мисалындадыр дип әйтә. Шуңа күрә, янәдә исән кеше укыса, янәдә инде тере кеше укып барса, әлбәттә ул күпкә хәерле иншалла. Илфар хәзрәт сүзләренчә, әле моннан 10 ел элек Кыл Шәриф ачылган вакытта биредә тәүлек буена Коръән хатим кылу турында сүз чыккан. Әмма һәр нәрсә үз вакыты белән килә. Бу гамәлне тормышка ашырыр өчен дә дистә ел вакыт кирәк булган күрәсен ди ул. Онлайн Коръән укуны Татарстанда яңа мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин билгеләү белән искә төшергәннәр. Ул бу проектның инициаторы булып тора һәм беренче булып онлайн рәвештә Коръәнне укый башлый. Кыл Шәрифтә горурланып, мондый гамәлнең дөньяда ике генә җирдә, Казанда һәм Төркиядә булуын ассызыклыйлар. Мин үзем күргәнемчә, мәсәлән, Төркиядә булганда Топкапы сараенда анда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның һәм инде аның сахабәләренең әсәриятләре, ягъни аларга кагылышлы булган әйберләре сакланыла. Һәм анда 500 ел дәвамында шулай ук Коръән хатым кылыныла. Менә дөньяда ике җирдә генә инде ул. Шушы Истанбулның Топкапы сараенда Пәйгамбәрбез галәйһиссәламның шушы әйберләренә багышланган бүлмәдә һәм инде безнең Казаныбызда Кыл Шәриф мәчетендә. Коръән уку изге эш саналса да, кайбер имамнар бу чарада катнашудан дөньяви сәбәпләр вакыт җитмәү аркасында баш тарткан. Билгеле кулдагы бармаклар сыман кешеләр төрле. Бу имамнарга да кагыла. Алар арасында ышанычка ялгап, ашау, фатир өчен түләүгә акча эзләп йөрүчеләр дә, киресенчә байлыгын кая куярга белмәүчеләр дә бар. Бу фикер белән Казанның Кабанарты мәчете имамы Сәйид Җәгъфәр хәзрәт тә килешә. Әмма ничек кенә булмасын, имамнар үз мөфтиенә буйсынырга тиеш ди ул. Кыл Шәрифкә бик күп кунаклар киләләр. Алар шул Коръәнне тыңлыйлар. И шул Коръәнне тыңлагач, ул бит не просто колакка кирә, ул йөрәккә кирә. Тем более, әгәр дә безнең баш халифебез, безнең амиребез Миниханов әгәр дә команда бирде укырга, безгә фарыз укырга. Ул не подлежит безнең Камил хәзрәт Сәмигуллин дә приказ бирде укырга. Әгәр дә хәзер алар бирселәр команданы бөтенсе мәчеткә укырга Коръәнне, мин укып башлыйм кычкырып, ахыр заманда һәр хәреф, Коръән хәрефе, сүрә хәрефе, ул кешене тота да әйтә, ул мине укыды ди. Коръән ул безгә шифагатьче була. Сәйид Җәгъфәр хәзрәт Коръәннең әһәмияте зурлыгын мисал белән дәлилли. Золотая молодежь машинага басалар, шул шампанский белән, шул аракы белән, кызлар белән танцевать итәләр, оргия устраивают. И мин хәзер нишлим? Вот мин шуны бит миңа да тавыш миңа кирә мәчеткә. Без монда намазны укыбыз, безгә ул мишать итә. Хәзер мин уйлыйм, вот нишләргә миңа хәзер?
Нәрсә мен? Хәзер мин чыксам, сугып башлансам, миңа милиция туктала, әйтәләр, вахабит ди сугыша. И шул вакытта мин микрофонны алып, Коръән укып башландым. Коръән укып башлангач, Коръәннә тавышы шул затсызларны күп чыгарды. Хәзер әлхәмдүлилләh безнең мәхәлләдә тәртип. Шундый тәртипсез юк. Чөнки без Коръән укып башландык. Аллаһ Тәгалә сүзе шуны чистартты. Әлбәттә, һәр эшнең хакы булган сыман, Кол Шәрифтә Коръән укучыларга бу гамәлләре өчен акча түлиләр. Кайбер дин әһелләренә әлеге күренеш шулай ук ошамый. Янәсе акча түләп Коръәнне укыту ниндидер ясалмалыкка тиңләнә. Әмма Кол Шәрифтә дә, Кабанарты мәчетендә дә бу мәсьәләгә тыныч карыйлар. Һәрбер хезмәт ул хезмәт һәм һәрбер хезмәт түләнергә тиешле. Рухи яктан да Аллаһ Тәгалә әҗр вә савап бирә. Һәм матди яктан без бит хава белән яшәмибез. Хава белән генә тукланмыйбыз, шулай бит инде. Ашыйсы да килә, эчәсе дә килә. Гаиләне дә алып барырга кирәк. Бу ягы да бар аның иншалла. Шуңа күрә әлбәттә шушы хезмәт түләнелә. Ул бит кеше утыра, ул фақат Коръән укый. 30 пара. Һәр көндә бер җүз укырга кирәк. Ул авыр җумгат, ул бик зур сорау. Поэтому шул түлү мәсьәләсе, ул, как говорится, ул мөһим, ул кирәк. Кол Шәрифтә әйтүләре буенча, киләчәктә Болгар шәһәрендәге Ак мәчеттә дә тәүлек буе Коръән укыла башларга мөмкин.